Көмеш қаңғырау республика күләм балалар яш-үсмерләр газетасы 8 битле булып атнага бер чыга торган кызыклы басма ул. Газетаның беренче саны 1996 елның 3 гыйнварында дөнья күрә. Аңа кадәр газета 2 ел дәвамында шәһри чалының кушымтасы буларак чыгып килә. Беренче редакторы танылган журналист Нәсимә апа Садыйкова була. Газетаны оештыруда күренекле язучы Факил абый Сафин да зур көч куя, 2010 елдан газета белән Факил абый Сафин җитәкчелек итә. Нәкъ менә алар тырышлыгы белән газета шәһәр басмасы булып кына калмый, районнарга да тарала башлый. Актаныш, Сарман, Мизәлә, Тукай, Мамадыш районнарында балаларның яратып укый торган газетасына әверелә. Ул вакытта әле интернет чыганаклардан файдалану мөмкинлеге зур түгел, газетаны бердән-бер мәгълүмат чыганагы дисәк тә була. Нәсимә апа балаларны, яшүсмерләрне нәрсә кызыксындырганын бик ачык тоя. 1995 елда, әле кушымта вакытында ук аның тиражы 18 меңгә җитә. Факил абый редактор булып эшләгән чорда газета мәктәпләрдәге әдәби түгәрәкләр белән актив хезмәттәшлек итә. Көмеш қыңғырау Бәллүр каләм журналистика бәйгесендә 3 тапкыр, Многоликая Россия, Бумеранг, Кеше һәм табигать, Доверие и безопасность, Татар рухы һәм каләм бәйгеләрендә күп мәртәбәләр җиңү яулаган газета. Сәләтле, булдыклы балалар, аларның уңышлары турында язудан тыш, бүгенге көндә тагын бер мөһим функцияны үти ул. Яшь буынга иҗат итү өчен киң мәйдан бирә. Соңгы елларда басма зур үзгәрешләр кичерә. Элек ул төрле яшьтәге балаларга адресланса, хәзер 8 яшьтән 15 яшькә кадәр балаларны, аларның мавыгыларын күздә тотып нәшер итә. Редакция илдә көндә барган вакыйгалардан, балалар дөньясыннан читтә булмаган газета чыгаруны максат итеп куя. Икенче бурыч Татарстанның төрле районнарыннан язу теләге һәм сәләте булган балаларны, яшүсмерләрне иҗатка җәлеп итү. Күп кенә районнарда көмеш кыңгырау белән элемтәдә торучы иҗади түгәрәкләр, берләшмәләр һәм аерым яшь хәбәрчеләр бар. Әнвәр Мөхетдинов Арча районының Алас авылыннан, Лиана Габбасова Әгерҗе районы Кадыбаш авылыннан, Гөлназ Әхмәдиева Балтач районы Түнтәр авылыннан, Чаллы шәһәре 41-нче мәктәбенең Ак Каурый түгәрәге әгъзаларыннан атна саен кызыклы язмалар килеп тора. Әлмәттән Диана Фәрхетдинова, Чаллыдан Алия Нурисламова, Мөслимнән Асылъяр Хәсәнова һәм башка бик күп хәбәрчеләребез бар безнең. Газетаның һәр сонында балаларның үзләре язган шигырьләре, хикәяләре, әкиятләре, кызыклы фикерле язмалары басыла. Балалар матбугаты беренче чиратта татар теле укытучыларына таяна. Моннан 2 ел элек газета коллективы зур югалту кичерде. Газетаның дизайнеры, танылган рәссам, фотограф Фаил Ислам арабыздан китте. Ул коллективта газета ачылганнан бирле эшләгән. Газетаның бизәлешенә генә түгел, эчтәлегенә дә битараф булмаган шәхес иде. Редакциядә бүген дә иҗади, кызыклы шәхесләр эшли. Газетаның баш мөхәррире вазифаларын билгеле журналист Резидә Гасыймова башкара. Баш мөхәррир урынбасары булып язучы, шагыйрә Лилия Фәттахова хезмәт куя. Ул Көмеш кыңгырау газетасы тирәсенә Казан, Чаллы, Әлмәт шәһәрләреннән һәм төрле районнардан 30дан артык яшь хәбәрче туплады. Алар дәвам итәбез әдәби бәйгесендә актив катнашалар. Яшьтәшеңә 5 сорау, йолдызга соравың бармы сәхифәләре бик күп яшь хәбәрчеләребезне үзенә җәлеп итә. Көмеш кыңгырауда 15 елдан артык эшләгән Ләйлә Абдуллина газетаны версткага сала. Бизәлешен тагын да заманчарак һәм кызыклырак итәргә тырыша. Көмеш кыңгырауның рәсми сайтын һәм социаль челтәрдәге төркемнәрне Ләйлә Мирзахитова алып бара. Биредә бер бәйге тәмамланырга өлгерми, икенчесе башлана. Кызык күрдем, төшердем, Тукай шаккатыр иде, ә без кышка шат кына, җәйнең онытылмас мизгелләре, Нәни бакчачы, Көмеш кыңгырау белән фотога төш бәйгесе 100дән артык баланы үзенә җәлеп итте. Балалар газетасын матур рәсем иллюстрацияләрдән башка күз алдына да китереп булмый. Рәссам Ләйсән Галиуллина газетабыздагы хикәяләрне һәм шигырьләрне рәсемнәр белән бизәп җанландыра. Газетаның иң яшь журналисты Таңсылу Сунаева YouTube канал белән TikTokта берничә кызыклы сәхифә алып бара. Если ты татарин, ты должен знать эти песни.
Туған яққа юл тұтамын, туған яқ. Ең güzel ғазиз яққа, туған яқ. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. It's tricky, it's uptight. Here we go. It's tricky to rock around. That's right, on time. It's tricky. Скажите спасибо. Баба Яга. Ойрат, менә бармага шакары дип әйтәләр, бит син моны ничек аңлыйсың? Ну, куркып карый. Эшкә куркып карыймы, нәрсәгә куркып карый? Мәктәпкә. Газетаны бүген мультимедиялы басма дип санарга була. Кызыклы әңгәмәләргә, сәләтле балалар турындагы язмаларны QR кодлар белән тәкъдим итәбез. Теләгән кеше видео язмасын да карый ала. Көмеш кыңгырауның да һәрбер санында әдәби сәхифә чыгып килә. Танылган әдип, чаллы язучылар бүлеге җитәкчесе Факил Абыйсафинның теләктәшлеген тоеп яшибез. Рәшид Бәшәр, Мөҗахит Әхмәтҗанов, Флёра Мәрдәнова, Айгөл Әхмәтгалиева, Земфира Исламова кебек чаллы язучылар шагыйрьләре белән генә түгел, Казаннар, Ләбиб Лерон, Галимҗан Гыйльманов, Алмаз Гыймадиев, Рәхимә Русланова, Шәмсия Җиһангирова һәм башка язучылар белән дә элемтәләребез нык. 25 ел эчендә Көмеш кыңгырау бик күп балаларның шигырь хикәяләрен бастырып чыгарып, аларны ихлас сөендергән газета. Төрле еллардагы яшь хәбәрчеләребез арасында бүген инде танылуга ирешкән шәхесләр күп. Татар китабы йорты җитәкчесе Айдар Шайхин, Татарстан Дәүләт Советы матбугат хезмәтенең баш белгече Ленар Закиров, музыкант, скрипкачы Динә Закирова, Фәнзилә Мустафина, Эльвира Хадиева, Гөлназ Нуриева кебек журналистлар, шагыйрьләр бу исемлекне әле озак дәвам итеп булыр иде. Димәк, иҗади активлыкка өйрәнгән бала тормышта да югалып калмый. Без сезне Көмеш кыңгырау белән дус булырга чакырабыз.